Исәнмесез, эфирда шәршәмбе күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. 53-нче комплекс Шамил Усманов урамы җиңүнең 40 еллыгы. Шәһәрдәшләрнең зары буенча чистартылмаган юллар исемлеген Ләйсән Ханова барлады. Дәүләт Думасы депутаты Айрат Фәррахов үз мәшгульләр белән очрашты. Шәһәрдәшләренә нинди сораулар борчый, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Кибетләрдә составында үсемлек майлары булган сөт продукциясын аерым киштәләргә куячаклар. Россия хөкүмәтендә шундый карар имзаланды. Юлларны чистартмыйлар, йөрергә читен. Нигә коммуналь хезмәтләр үз эшләренә җаваплы карамый? Безнең телекомпаниянең кайнар элемтә телефонына шундый эчтәлектәге хәбәрләр килү дәвам итә. Иҗат төркемебез шәһәрдәшләр билгеләгән урыннарда булып кайтты. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Рейдыбызда беренче тукталыш 53-нче комплекс. Шәһәрдәшләр биредә юлларның күптәннән чистартылмавыннан зарлана. Плохое, не разъехаться. Основные проспекты-то хорошие, а вот именно в дворах не везде чистят. Ну, кое-где чистят, где-то вот так приходится. Юлларның чистартылмавында шәһәрдәшләрнең үзләренең дә гаебе юк түгел ди халык. Әйтик, юлда калдырылган һәм ел дәвамында кузгалмаган менә мондый машиналар шәһәр буенча шактый җыела. Дом яннарында көсе водительләр виноват. Аларга объявление һәр вакытта куялар, объявление подъездга. Алар ничә реализировать итмиләр инде водительләр. Ул кайберләр көзенә куя, язга кадәр шул килештерә, гөмбәләр кебек шунда. Шамил Усманов урамы чираттагы тукталышыбыз. Башкарма комитетта биредә даими кар чистарту техникасы эшләвен билгеләсәләр дә, кешеләр юлларның начар торышта булуыннан зарлана. Колея машиналарга йөрү бик читен ди шәһәрдәшләр. Юл читләрендә калдырылган автомобильләр хәлне тагын да катлауландыра. Так а что машины, если так же стоят, вот оставляют, вон стоит, туда заснимите. Как они убирать будут дорожники? Как бы я сам по Усманке живу в 47-м, там постоянно грейдеры проходят, а толку-то, если вот так машину бросают люди, сами себе же как бы это проблемы создают. Ну, колея есть, а куда деться? Мы же в России живем, зима все-таки у нас. Әле узган елгына капиталь цикләндерелгән җиңүнең 40 еллыгы урамында да проблемалар бар. Валерий Горбунов биредә җәяүле юл аша көн саен үтеп йөри. Карны күптән чистартканнары юк ди ул. Өлкән яшьтәгеләргә, балаларга бигрәк тә читен. Я не помню, когда ее последний раз чистили. Один раз вот с той стороны прочистили, и все. По городу это болезнь. Мы с управой часто вот гуляем и вспоминаем. Это последние вот 3 года вот так. Что Татарстан, вот, Автозаводская, Сумбике. Там же 20-30 сантиметров снега. Чиратта 59-нчы комплекс кичәгенә юллар начар хәлдә иде, бүген тонырлык түгел дип шатлана 59-05 йортында яшәүчеләр. Юллар бик начар иде, ис китмәле иде, менә кичәгенә шундый хәлдә иде, бүген кайтып барам, бөтен юллар ялтырап тора. Рәхмәт чистартучыларга. Бер көн алдан белдерүләр илгәннәр йортта яшәүчеләрдән машиналарын юлда калдырмауны сораганнар. Алар исә үтенечкә колак салган. Тик бу механизм һәрвакыт һәм һәр ишек алдында да эшләми шул ди идарә итү оешмалары белгечләре. Большая претензия к автовладельцам, что они не оставляют номера телефонов на вот капоте, допустим, чтобы для оперативной такой связи. Ну, удается находить их через знакомых, через сами жильцы, зная, чья это машина. Только так, ногами, руками, звонками. Все, нету. Безнең иҗат төркеме эшләгән вакытта күрше ишек алдында да юлны кардан чистарталар иде. Техника башка чистартылмаган урам җәяүле кешеләре һәм ишек алларына да килеп җитәр дип ышанасы килә. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Орловка буҗрасында светофор эшчәнлеге вакытлыча туктатыла. 1 февральдә 9 сәгатьтән 15 сәгатькә кадәр машина төзелеше урамы Казан һәм Минзәлә тракты Орловка буҗрасы киселешендәге светофор объекты сүндереләчәк. Бу участокта Комсомол РС ремонт эшләре башкару сәбәпле светофор эшчәнлеге шикләнә. Хәрәкәт иткәндә өстенлекле юл билгеләренә таянып эш итү сорала.
300-ден артык шәһәрдәшебез үз мәшгульләр сыйфатында теркәлгән һәм салымнар түли башлаган. Бүген Дәүләт Думасы депутаты Айрат Фәррахов алар белән һәм аларның сафларын тулыландырырга теләүчеләр белән очрашты. Ул 1 январдан үз көченә кергән яңа законның барлык нечкәлекләрен аңлатты. Бизнесменнарны нинди проблемалар борчый, Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Очрашуга 20-гә якын шәһәрдәшебез килде. Аларның кайберләре үз мәшгуль буларак теркәлгән инде. Кайберәүләре исә бизнесны ничек рәсмиләштерергә икәнен сайлый алмый. Мой отец с опытом частного сантехника почти 30 лет отработал в ЖЭКе, сейчас на вольных хлебах. Стала дилемма открывать ИП или уйти в самозанятые. Кайсы юлны сайларга һәркем үзе хәл итә, үз мәшгульлек гади ысул. Бу очракта катлаулы бухгалтерияны алып барырга һәм хисап тапшырырга кирәк түгел. Минем салым кушымтасында теркәлү дә җитә. Налог на профессиональный доход могут применять физические лица и индивидуальные предприниматели, у которых доход за календарный год не превышает 2,4 миллиона рублей. У них не должно быть работодателей, ни наемных работников при осуществлении своей профессиональной деятельности. Также физические лица, которые самостоятельно реализуют произведенные ими товары или предоставляют услуги. Хәзерге вакытта үз мәшгульләрдән мәгълүмат җыела, кушымтаны яхшырту өстендә эшлиләр. Белгечләр сүзләренә караганда, эшчәнлек төрләре бик күп, шуңа күрә зур эш башкарырга кирәк. Один из аргументов граждан, которые вначале как-то негативно воспринимали, то, что мешает завтра взять и поменять ставку. Вот вы сегодня обещаете 4%, а завтра в законе специально ко второму чтению прописали, что в течение 10 лет никто не имеет права поменять ставку. И никто не может поменять условия, которые обозначены в этом законе. Очрашуга килгән эшмәкәрләр үз-үзләрен эш белән тәэмин итүче буларак теркәлү белән кызыксындылар. Һәр очракны аерым карап чыктылар. Гүзәл Габдуллина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Авыр хәлдә калган россиялеләргә ипотека каникуллары бирергә мөмкиннәре бу хакта РИА Новостига биргән интервьюсында Үзәк банк рәисе урынбасары Сергей Швецов сөйләгән. Эшсез калып ипотеканың айлык түләве хезмәт хакының 50%-ын тәшкил итсә, бу авыр хәлдә калган очрак дип саналачак. Ипотека кредиты булган кеше 1 елга кадәр ипотека каникулы алырга мөмкин һәм аның вакыты шуннан артмаячак. Каникулны рәттән бары тик ярты елга гына алып булачак. Шулай итеп, түләү ялын берничә тапкыр алып була һәм бурычлы кеше түләүне я бөтенләй туктатып тора, яки айлык түләү суммасын киметеп түләй алу мөмкинлегенә ия булачак. Беренче тапкыр әни булучыларның уртача яше 29-га җитә. 90-нчы еллар башында ул 25-не тәшкил иткән. 2018 елда әни булган иң өлкән ханымга 48, иң олы яшьтәге иратка 64 яшь булган. ЗАГС идарәсе мәгълүматларына караганда, шәһәрдә бәбиләр арасында популяр исемнәр булып Әмир, Тимур, Данил, Артем һәм Кәрим кала бирә. Инде кызларга иң күбе София, Алиса, Ясмина, Әминә, Арина исемнәрен кушалар. В городе появились новорожденные с необычными редкими именами, как Лагерта, Мишель, Сильвина, Виорика, Паулина, Азарий, Рагнар, Набиль, Луис. Некоторые родители предпочли дать детям двойные имена, как Ева Виктория, Лиана Мира, Сулейман Садеттин, Агата Амелия. Чаллыда айырылышучылар саны кимүен дә билгеләп үтәргә кирәк. Узган ел 2009 гаилә таркалган. Бу 2017 ел белән чагыштырганда 3,2%-га кимрәк. Бер пар 3 айдан ук айырылышкан, шулай ук 50 ел гомер иткәннән соң да юллары айырылган гаилә бар. Кибетләрдә составында үсемлек майлары булган сөт продукциясын айрым киштәләргә куячаклар. Россия хөкүмәтендә шундый карар имзаланды. Аның нигезендә Россия кибетләре 2019 елның 1 июленнән табигый сөт продукциясын һәм үсемлек майлары кушылган продукцияны айрым киштәләргә урнаштырырга тиеш булачак. Шын сөт белән киштәләрне сәүдәгәрләр айрым рәвештә бүлеп куярга тиеш булачак. Бүгенге менә шулар. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Купи 3 литра меда и получи 500 грамм в подарок. Рынок Южный, павильон 24, рынок Фонтан, продуктовый ряд.